2040 елда татарлар нинди халәттә, нинди хәлдә булачагы билгесез әлбәттә. Әмма дә ләкин бу хакта бу сорауны без куярга тиешбез. Алга карау, планлаштыру, футурология дигән әйбер булырга тиеш. Ансыз стратегияны кырып булмый. Күрәсең, заманында Гаяз Исхакый 200 елдан соң инкыйраз Фатих Әмирханның әлбәттә футурологиягә бәйле язмалары әсәре дә бар. Һәм дәген без дә бу юнәлештә фикер алышырга, сөйләшергә, уйлашырга тиешбез. Татар телен онытырмы, дәүләте булырмы, кеше саны азаермы, юкмы? Шул бик тә актуаль.